Бүгінгі рубрикаға біз Татарстанның ат қазанған артисті Иллар Низамиевны шақырдық. Башлыйбыз. Сәлем, дуслар. Әсролларны катлаулаштыру предметі бүгін сикергіш. Құяшмы, айма? Құяш. Лимон капсагыз, күзләргіз қысыламы? Yok. Йортығыздың тәрәзесінен нелер күренә? О, искиткеч табиғат. Сиңа қара киемнән, ә башка кешеләр гел ак таңына булсалар, үзеңне ничек хис итәр идең? Бик әйбәт. Күк йөзе кызыл төстә булса, үлән нинди төскә керер иде? Аптыраш. Атлаганда күбрәк аяк астына карыйсызмы, күккәме? Бүтін җиргә карыйм. Салкын суга чумгач иң беренче уең нинди? Ой, тагын керәсе килә. Нинди туңдырма яратасыз? План бир инде. Янган өйдән беренче булып нинди предметны чыгарыр идегез? Минме? Башка иң якын кешеләрне. Сириус нәрсә йолдызлыгы? Белмим. Үз кулың белән ни ясый аласың? Бүтән нәрсәне эшлим. Вакыт бетте. Иллар абый сикергечтә бик үзенчәлекле итеп сикерә. Кореец театры белән булыгыз. Скакалкада сикерегез. Хоп.